Хәерле көннәр, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруның бүгенге сәламен без Югары Терешко авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасск бистәсендә гомер кичерүче милләттәшебез Якупова Сара Якуповнага юллыйбыз. Бүген аңа 65 яшь тула. Әлеге онтылмаслык гомер бәйрәме белән аны ихластан Новоспасск бистәсеннән кызы Эльмира, кияве Андрей, оныклары Денис һәм Дарина, Мәскәү шәһәреннән улы Марат, килене Роза, оныклары Ләйсән һәм Алина котлыйлар. Әниебез 1954 елның 26 августында, нәк 65 ел элек, Югары Терешко авылында дөньяга килгән. 7 балалы гаиләнең иң соңгысы, төпчеге, яратып һәм көтеп алынганы булган ул. Бала чагы аның авылда, эш, хезмәткә тулып үткән. Кечкенәдән ук ул колхозда эшләп, әнисенә ярдәм итәргә тырышкан. Әтисе бу дөнья белән иртә хушлашу сәбәпле билгеле, әбиебезгә дә ул чак җиңел булмагандыр. Улгайгач, гаилә корып, ул Киргизия якларына күчеп китә. Ә инде 1980 елны яңадан үз илебезгә кайтып, Новоспасск бистәсенә урнаша. Ул бигрәк тә киң күңелле, йомшак йөрәкле кеше. Аны белгән кешеләр бары мактап кына телгә алалар. 28 елдан артык ул ипи пешерү комбинатында эшли. Шул ук урыннан хезмәт ветераны билгесе белән лаеклы ялга да китә. Бүгенгесе көнгә кадәр аның танышларын очратсам, бар да гел мактап сөйлиләр, хәлен белешеп яшиләр. Андый кешеләрне сирәк очратып була бу заманда диләр. Аңа кунакка килсәң дә табыны кырган, тәмле ризыклары пешкән һәр чак. Гомере буе кешеләр өчен яши ул. Бер сүз белән әйткәндә, кеше өчен яшәргә туган шәхес. Без газизыбыз алдында башыбызны иеп, рәхмәт әйтәбез барысы өчен дә. Кай арада ничек өлгерә торган булгандыр әниебез. Хәзер генә аның бар якка да тырыш һәм өлгер булуын аңлыйбыз. Әнкәйебез безнең үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды гел. Тәрбия биреп, безне олы тормыш юлына бастырды. Барысы өчен дә 1000 рәхмәтләр сиңа, кадерлебез. Читтә яшәсәк тә, гел синең җылыңны тоеп яшибез. Сагынып, яратып кайтырга гел ашкынабыз. Матур гомер бәйрәмен, юбилеең белән котлыйбыз, газизыбыз. Саулыкка төренеп, безнең белән бергә, безнең бәхеткә озын-озак гомер ит. Кояш нурларына тиңләп, әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатларда. Сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә диеп, әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда барыбызны кычып назлыйсың. Ылыгайдык күптән үзебез дә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Кадерле Сара Якуповна, балалыкларыгыз юллаган теләкләргә рәхәтләнеп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Барысы
uzatasa, isen sağ yere değilsin. Uyumda da köngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlem berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Hoşan mıngayı bolasa, görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşavanene. Doğan günün beleneni kaderlem berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam, matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni, kutlu